Зөлфәт Хаким. Хирург. Повесть. Бу кич бик якты булып чыкты. Хыял ниятләр омтылган киләчәкнең ерак офыкларына кадәр сузылды аның яктылыгы. Мәликәнең куна калырга теләмәвенә генә бераз аптырадылар. Әмма кызны аңлап була, шитенсенә яла, бу аны яхшы яктан күрсәтә торган сыйфат лебаса. Мәликәнең илтәсе булганга, Рәмис машинасын җайлабрак куйым дип чыгып киткәч тә, ана белән Мәликә арасында бернинди уңайсызлык сизелмәде. Алай гына да түгел, Мәликәгә Хәлилә белән генә калгач, тагы да рәхәтрәк булып китте. Рәмиснең әнкәсен инде ярата ук башлады ул. Үз кешеләр алар, үз кешеләр. Мәликә игътибар итте. Хәлиләнең йөзе мөлаем, тавышы да матур, сүзләрен көйгә салып әйтә шикелле. Сөйләгәндә һәр җөмләсе җанга ятыш килеп чыга. Брюк, Алла кушып бәхетле булыгыз, балакайлар, диде ул. Никтер әле генә улы чыгып киткән ишек тарафына карап. Тизрәк улымның үз гаиләсе булуын телим. Хәлиләнең ихласлыгыннан Мәликә хәтта артык кыюланып та китте. Сез үзегез Рәмиснең әтисе белән өйләнешергә дә өлгерә алмагансыз икән, дип әйтеп ташлаганын үзе дә сизми калды. Телен тыя алмаганга үкенеп куйды, әмма Хәлиләгә авыр тәэсир итмәгәнне күреп, шундук тынычланды. Әйе шул. Васил белән никах укытырга өлгермәдек. Хәлиләнең тавышында матур тембрлар югалмады. Бары тик тирәннән калыккан якты сагыш төсмерләре генә өстәлде. Никахсыз килеш бала тапкан икән дип гаҗәпләнүең дә ихтимал. Илнең асты өскә килә башлаган чак иде. Бик ярата идек без бер-беребезне. Тормыш ыгы-зыгысында бер-беребезне югалтудан курыктык. Мин авырга уздым. Теге көнне Васил бергә эшли торган дусты белән кемнеңдер туган көнендә иде. Йөкле икәнемне белгәч, мин аңа елап шалтыраттым. Ул вакытта кесә телефоннары юк иде әле. Шул фатирның телефон номерын белә идем. Шалтыраттым. Васил машинасына утырып минем янга чапкан. Чуйков урамыннан Ибраһимов проспектына борылганда, тәгәрмәче ычкынып баганага бәрелгән. Азагы тетрәндергеч фаҗигале булуга карамастан, вакыйганың романтикасы да юк түгел иде. Баланы сакларга ничек батырчылык иттең дип чак кына сорамый калды ул. Хәлилә аның нинди сорау туганны әлбәттә сизенде. Һәм яңгырамаган сорауга җиңел генә җавап итеп, әкрен генә аңлатты. Әти-әнидән шактый эләкте миңа. Капма каршылыклы тәкъдимнәр ясый бик каты ырыштылар. Минем белән бергә кайгырдылар да, Рәмис тугач бернинди шелтә калмады. Васил белән безнең бер-беребезне ничек яратканыбызны алар бит күреп белеп тордылар. Без дәрвишләр бистәсендә яши идек, үз йортыбыз белән. Мин тегүчегә укыган идем. Әти-әни ярдәменнән башка бала белән аякка басу мөмкин түгел иде. Баланы саклап калуыма сөйнеп туймыйм. Күз генә тимәсен бер укулыма. 8 ел иргә чыгу турында уйламадым. Менә Мәҗит очрагач, ышанычлы кеше икәненә инангач, Рәмискә дә мөнәсәбәте яхшы булгач, аңа чыктым инде. Хәлилә сөйләүдән туктап хәл алды. Әмма 20 ел эчендә Рәмис аңа бер генә тапкыр да әти дип эндәшмәде. Гел исем отчествосы белән генә атады. Әтисе һәлак булганда карында гына иде югыйсә. Әмма үз әтисен бер тапкыр да күрмәгән килеш, аны сагынып яши балакаем. Үсмер вакытында ук ник Мәҗиткә әти дип эндәшмисең инде, улым, дигәч, минем үз әтием бар. Ул мине каяндыр гел күзәтеп тора дип җавап биреп мине шаккаттырган иде. Мәҗит белән очраштырганы өчен дә Худайга гел рәхмәтләр укыйм.
Мәҗитнең ярдәме белән берничә кеше җыелып, үзебезнең ательены ачтык. Ул хәзер минем шәхси ательем. Элеккеге кебек кремле түгел әлбәттә. Шулай да кем әйтмешли, тамып тора. Һәм иң мөһиме, үземнең яраткан эшем бар. Мәҗит үзе әллә ничә төрле бизнес белән шөгыльләнде. Хәзер инде зур оешмада, абруйлы вазифада. Хәлилә сөйләүдән туктап елмайды. Балакаем, мин бик күп сөйлим бугай. Ялыктырмадыммы? Юк, дип кенә әйтә алды Мәликә. Башка сүзе чынлап та юк иде. Күз яше генә, бите буйлап, муенына төшеп эреде. Мәхәббәт бар икәнне кеше белә. Ләкин мәхәббәтнең нәрсә икәненә беркемнең дә әле төшенгәне юк. Илһам, күтәренкелек, тибеп, тимер үзәрдәй көч булар барысы да хас Рәмискә дә. Соңгы вакытта аның күңеленең бер өлеше гел Мәликә янында. Башта кайнаган бихисап уйларның өче аңа барып тоташа. Әмма мәхәббәт вак-төяк проблемалардан арындырса да, бу якты хис игътибарны көн сайын үзенә тартып, вакытны күп ала. Төп эшкә кайчак хилафлык та китерә. Кай вакыт профессия белән мәхәббәте арасыннан кайсысын сайларсың дип үзенә үзе сорау бирә дә, җавапның Мәликә ягына авышканын тоеп, бераз шүрләп тә куя. Мәликәдән башка киләчәген күз алдына да китерә алмый ул хәзер. Аны югалтудан курку, көнләшү кебек хисләр дә еш калка. Юк кына сәбәпләр аркасында аралар бузылып куйган чаклар да булмады түгел. Мәхәббәт көчлерәк булган сайын бер-береңә каты бәрелү, ниндидер сәйер закончалык ул. Мәхәббәт газапсыз яши алмый. Элек-электән мәхәббәт турында язылган әдәби әсәрләрдә газап, кайгы, күз яше, кан зур урын алып тора. Әсәрнең азагы уңай булган сүрәттә дә башта бәлә-казалар, төрле михнәтләр аша үтәргә туры килә. Кыскасы, мәхәббәт түк-түгәрәк бәхет түгел. Мәхәббәт бер төргәккә ныклап төрелгән газап белән бәхет ул. Ни гаҗәп, Мәликәне ул тумыштан ук белә кебек. Әйтерсең лә алар бу Әбелхаят кочагында мәңге булганнар һәм бер-берсен белгәннәр. Алай гына да түгел, гүя алар бер-берсе өчен туганнар. Күз акыл белән тотып күреп булмаган мөгъҗизалы бер яссылыкта хәтта бер бүтән булып яралганнар. Кешеләр яртышар килә дөньяга диләр. Бер-берсе өчен яралгач, ничек яртышар булсыннар инде алар? Алар бер бүтән. Ул проекцияны күрер өчен күзәтү нуктасын гына табарга кирәк. Барча кешеләр өчен бер үк табигать законнары, инсаниятның уртак кануннары хөкем сөрә. Күңел сизә, алда сынаулар, киртәләр, газаплар булмый калмас. Тормыш тигез генә бармый. Яшәешнең якты көннәре караңгы көннәрдән арынган мизгилләр генә ул. Нишләп әле уйлар кинәт кояшсыз болытлы тарафларга әйди. Җирдәге яшәешнең асыл нигезендә фаҗига яткангадыр күрәсең. Рәмис хирург хезмәтендә әле озак эшләмәде. Әмма шул дәврдә ул инде кешеләрнең дөньяга шатлык бәхет өчен генә килмәгәненә инанды. Бала чакта, үсмер вакытта кеше театр пәрдәсе ачылганны көтеп утыручы тамашачыны хәтерләтә. Шатлык белән, илһамлы киеренкелек кичереп, сәхнәдә кайнаячак тамашаларны, кызык вакыйгаларны көтә ул. Ярый әле нәрсәләр буласын алдан белми. Киләчәкне белмәү үзе бәхеттер мөгаен. Язмыш бөтенләй көтмәгән яктан китереп суга ала. Кешеләр арасындагы элемтәләрнең дә кай төшендә иң нечкә урыннары барын алдан ничек беләсең? Бер-береңне югалтуны да алдан күрү мөмкин түгел. Хыянәт тә ерак йөрми бит әле. Мәхәббәт булган җирдә хыянәт тә ай шакал кебек
шул тирәдә иснәнеп йөри. Нишлисең бит? Фәрештәләр булган җирдә иблисләр дә оя кора. Шуңа күрә илһамлы минутларда да караңгы уйлар, кара кошлар сыман аң күгендә уйнаклап очалар. Яшәү дәвам итә. Син фәкать шул агымда yüзәсең. Яшәеш дәрьясында агымга каршы yüзү мөмкин түгел. Үткән көнне дә фәкать анализлы гына аласың. Аны үзгәртә дә алмыйсың һәм аңа кире кайту юлы да ябык. Хыяллар, өметләр киләсе көнгә иде. Күңел шунда талпына. Бүгенге көн, хәзерге мәл, кичәге белән иртәгәсеннән башка була алмый. Бүгенге көннең ике төп нигезе бар. Кичәге көн һәм иртәгәсе көн. Хәзерге мизгел үткән мизгелләрнең дәвамы. Бу мизгелдән соң шундук киләчәк башлана. Бу ямьле кичтә мондый уйларның башта чуалуы һич тә гаҗәп түгел. Бәхетле кич бу. Ләкин әгәр дә тормышта кайгылы көннәр булмаса, бу бәхетле мизгелләр насип булыр идемени? Ягъни бу мизгелләрнең бәхетле икәнен чагыштырмыйча аңлар, тыяр идеңмени? Киң итеп ишек ачылды. Һәм бүлмәгә йөзеннән шатлык сирпеп язгы җилдәй Рәмис килеп керде. Илзирә хәтта сискәнеп куйды. Һәм ул чак кына «Булай булырга мөмкинме?» дип сорап ташламады. «Исәнме, Илзирә?» «Исәнме?» дип җавап бирде Илзирә, һаман уйларыннан арына алмыйча. «Син килгәч, бу бүлмә яктырды. Белсәң иде, ничектер шатмын синең монда эшләвеңә», диде Рәмис ихластан. Аның бу сүзләре Илзирәнең әлбәттә күңеленә хуш килде. «Чын әйтәсеңме?» диде ул, чын икәнен белсә дә. «Чын, чын әйтәмен, аппагым», диде Рәмис, чак кына артистларча кыланып. «Дөресен әйткәндә, бер яктан мин чиксез шат синең янәшә булуыңа. Икенче яктан, мәктәп еллары үсмер чак синең белән бәйле. Шуңадыр инде күңел әллә нишләп куя. Нинди бәхетле чор булган ул». Илзирәнең йөрәгенә моңсулык йөгерде. «Мин дә ул вакытларны гел сагынып йөрим. Аларның икесе дә нишләп без гомер юлыннан кулга кул тотышып китмәдек соң дип уйлыйлар. Нәкъ менә хәзер дә аларның һәр икесендә андый уй бар. Сүз белән әйтелмәсә дә, күз карашыннан барыбер күренә бит ул. Балачак дуслыгы гына түгел, үсмер еллардагы якынлык кына да түгел. Бәлки, араларында тиз генә өзелмәстәй җепләр барлыгын икесе дә аңлый бит. Илзирә чын татар кызы. Коңгырт күзле, борын очы чак кына өскә нәфисләнеп калкып тора. Кара куе чәчен тулымлап бәләкәй чакта да озын итеп үстерә иде ул. Елмайганда яңакларындагы ике чыкырчык килеп чыга да, шул урыннарыннан үбәсе килә. Урта буйлы, тулган ай кебек түгәрәк йөзле, бу җылы кешенең тирәннән, куе тембр белән матур тавыш чыгарып сөйләшүенә игътибар итми калган кеше юктыр мөгаен. Илзирә моңсу елмайды. «Синең монда урнашуыңа мин чиксез шат» дип инде әллә ничәнче тапкыр кабатлады Рәмис. «Ярар, лириканы башка вакытта дәвам итербез, Куддус абый ничек анда?» «Курка. Куркыр инде. Әле курыкмаган кешене күргән юк». Ул яшь чагындагы бер вакыйганы уйлап кайгырып ята. Имеш, аның аркасында машинасы белән аварияга эләгеп, бергә эшләгән дусты һәлак булган. Чуйков урамыннан Ибраһимов проспектына борылганда. Ул сынаулы караш белән Рәмискә текәлде. «Синең әтиең дә шунда бәрелгән бит». Рәмиснең йөзе кинәт караңгыланды. «Әйе, анда күп кеше аварияга эләкте» дип, бер ныктага карап торды ул. Урыны шундыйдыр күрәсең. Ул
сәгатенә карап алды. Ярый, мин аның янына чыгып кирим әле. Бар, булачак бабаң янына ничек инде кирмисең? Рәмиснең чыгып китүе булды. Илзирәнең ике аяк битеннән күз яшьләре тәгәрәп төште. Ул көнне Рәмис эштән иртәрәк китте. Гадәттә эш вакыты тәмамлангач та, вак-төяк кәгазьләрне карап тоткарлана иде ул. Бу юлы операциядән соң ук кайтып китәргә булды. Хәлилә дә улының бүген иртәрәк кайтуына гаҗәпләнде. Көн бик үк тыгыз булмады, диде Рәмис. Үзең генә идәме? Науил эт типкесендә йөргәннән соң кайтып йокларга ятты. Хәзер ашатам мин сине, улым. Әни, ашау качмас. Хәлилә улының гадәттән тыш җитдилеген күреп, шундук әллә ниләр уйлап бетерде. Эштә берәр күңелсезлек килеп чыкканмы? Мәликә белән аралары бозылганмы? Аварияга эләккәнме? Ул җитешмәде. Рәмис үзе сорау бирде. Әтинең кооперативта бергә эшләгән дусты Казанга кайдан килгән иде? Хәтерләмисеңме? Волжскидан дигән иде. Бирәле алар бергә төшкән фотосурәтне. Рәмис әнисеннән фотоны алып, озак кына карап торды. Охшаган. Нык охшаган. Әйтәм бит, син әтиеңә нык охшагансың, улым. Әти белән янәшә басып торучы кеше турында әйтәм мин. Бездә бер пациент ята. Бу шуның яшь чагын хәтерләтә. Хи, кешеләрдә охшашлык табып була инде ул, диде Хәлилә, исе китмичә генә. Рәмис фоторәсемне өстәлгә куеп диванга утырды. Мин аңа операция ясаячакмын. Дустының һәлак булуында үзен гаепле санап кайгырып ята ул. Чуйков Ибрахимов бурылышында аварияга эләкте. Исеме Васил, фамилиясе Гыйлметдинов иде, диде. Бергә кием салым ташу кооперативында эшләдек. Васил өйләнергә җыена иде, дип сөйләде. Өйдә бер мәлгә колакны тондырырлык тынлык урнашты. Ул микәнсең? Дип пышылдады Хәлилә. Рәмис тагын шактый вакыт фотога карап торды. Охшаган әни, бик охшаган. Иягендә миңе бар, кулаклары зур. Шул инде бу шул. Волжскиданмы? Волжскидан. Мәликәнең якташы икән, дип уйга калды Хәлилә. Ничек гаепле икән соң ул әтиеңнең һәлак булуында? Мин ди Василның машинасыннан каракларның тәгәрмәч урларга маташканын күрдем. Аны күргәч караклар качканнар. Машинаның алгы тәгәрмәче бер болтта гына калган. Мин аны Василга әйтмәдем, сөйгән кызы шалтыратып чакыргач, ашыгып китеп барды, диде. Тәгәрмәче ычкынып мәтәлгән, диде. Әтине харап иткән булып чыга бит. Мин шуңа операция ясарга тиеш. Рәмис әйтергәме юкмы дип уйланып торганнан соң әйтеп салды. Ул гади пациент кына түгел әле. Мәликәнең әтисе ул. Хәлилә өнсез калды. Мәликәнең әтисе? Дип пышылдап кына әйтә алды ул. Әни зинһар Мәҗит Нәҗиповичка әйтмә бу турыда, яме? Әлегә сер булсын. Сер булсын. Әлегә. Мәликә өстәлендәге бер өем китапларга карап, авыр сулап куйды. Кыска гына конспект өчен күпме чыганак. Бу арада бөтенләй баш эшләми. Автомат рәвешендә генә укый. Әмма бер нәрсә аңлашылмый, истә калмый. Күңел булачак операциядән курка. Ниндидер аңлатып булмый торган тагын бер төрле шом бар. Бер үк уңышлыгына узсын иде. Рәмис ясаячаганы. Димәк, куркырга кирәкми. Нишләп соң ул соңгы көннәрдә сәерләнде? Ясыйсы операция турында да сөйләшәсе килми. Әллә минем әтием булганга җаваплылыкны кирәгеннән артык тоямы? Әллә әтиемнең хәле мөшкел һәм моны миңа әйтмичә Рәмис үзе генә кайгырып йөриме?
Әллә әтине монда китергәнгә үкенәме? Мәликә бу сораулардан, бу уйлардан арыныр өчен кул астындагы китапны ачты. Шул вакыт ишек кыңгыравы зиңгелдәде. Ишекне ачса, анда авызын йырып Науил басып тора. Мәликә аптырап китте. Теге көнне Рәмисләрдә кунакта берничә минут эчендә генә дә бу шалапайдан җаны бизгән иде аның. Ни кылган икән аңа монда? Исәнмесез? Диде Науил ясалма ягымлылык белән. Мәликә бу тәмам тугарылган ямьсез малайга ягымлылык бөтенләй килешмәгәнне абайлады. Сезгә кем кирәк? Диде. Сез кирәк, мин Науил, хәтерлисездер. Шуннан Науил аяк киемендә салмады, курткасының замогын чыжылдатып аска төшерде дә, рөхсәт сорап нитеп тормыйча түргә узды. Мәликә каршы килергә базмады. Обстановка ярыйсы монда, диде Науил фатир ишенә күз йөгертеп. Ничек яшәп ятасыз? Тынычмы бу район? Зарланырлык түгел. Миңа ниндидер йомышың бармы? Без бит тиздән туганлашасы кешеләр. Менә кирип, хәлегезне белергә уйладым. Берәрсе куштымы әллә? Диде Мәликә, көтелмәгән кунакның йөзеннән нәрсә дә булса аңларга тырышып. Кушмады, үз теләгем белән килдем. Минем сезгә бер үтенечем бар. Нинди? Акча биреп тора алмыйсызмы? Акча? Мин бер атнадан кайтарырмын. Хәзер бирә алмыйм, хезмәт хакы алгач кына биреп тора алам. Науил якынрак килде. Мин сезгә бер серне ачсам, хәзер үк бирәсезме? Нинди серне? Диде Мәликә шомланып. Рәмис абыйның әтисе турында. Әйтсәм бирәсеңме хәзер үк? Үги әтисе турындамы? Юк, чын әтисе турында, родной әтисе хакында. Аның әтисе ул туган шук һәлак булган. Менә шул турыда дөресен әйтә алам мин. Бер атнадан китереп бирәм акчаны. Биреп тор инде. Сиңа ул серне белү бик мөһим дип уйлыйм. Аннары соң булмагае. Бу чынлап та җитди хәбәр әйтергә җыена шикелле. Мәликәнең тизрәк ишетеп, моңардан котыласы килде. Күпме кирәксең? Диде ул. 5000. 3000 биреп тора алам, 5000 үк бирә алмыйм. Ярар инде алайсаң, 3000 тек 3000. Нәрсә әйтергә телисең? Диде Мәликә өстәл тартмасын ачып. Акчаны бир башта. Акчаны куртка кесәсенә тыгып куйгач, Науил беравык елмаеп торганнан соң, аның әтисе белән синең әтиең моннан 29 ел элек бер кооперативта эшләгәннәр. Синең әтиең аркасында һәлак булган ул. Кем? Рәмис абыйның әтисе. Мәликәнең коты очты. Ни сөйлисең син? Тилердеңме әллә? Науил исә куен кесәсеннән фоторәсем чыгарды. Менә Рәмис абыйның әтисе. Менә монысы синең әтиеңме? Мәликә фотоны алып, җентекләп карады. Әйе. Мондый фото бездә дә бар иде. Әйе, монысы минем әтием. Нишләп минем әтием аркасында һәлак булсын ди ул? Кем әйтте сиңа монысы Рәмиснең әтисе дип? Мин Рәмис абыйның әнисенә сөйләгәнен шупырт кына тыңлап тордым, диде Науил. Һәм фотоны тартып алды да курткасының эчке кесәсенә тыгып куйды. Машинасының тәгәрмәче бер болтта гына эләгеп торганын әтиең күргән, әмма Рәмиснең әтисенә шуны әйтмәгән. Менә шул аның гаибе. Мәликә пошаманга калды. Нишләп миңа Рәмис бу турыда әйтмисең? Әйтәсе килмидер. Рәмис каян белгән? Рәмис абыйның кем малае икәнен белмичә, әтиең үзе аңа сөйләп ташлаган. Фотоны миңа калдыр, диде Мәликә. Мин аны яшертен генә алдым. Хәлилә апа өчен бик кадерле фото ул. Аннары кире кайтарырмын. Акчаны 5000 итеп бирсәң, фотоны калдырам. Мәликә тагын 2000 өстәп биргәннән соң, Науил фоторәсемне кесәсеннән алып өстәлгә куйды. Науил артыннан ишек ябылгач, Мәликә бик озак хушына килә алмый торды. Бу хәбәргә ышанасы килми. Әмма күңел сизә. Науил алдамый. Ышандырырлык итеп әйтте.
Мәликә телефон номерын кат-кат җыеп карады. Ләкин җавап бирмәделәр. Эш вакыты тәмамлангач, Илзирә ак халатны үзенең чәчәкле күлмәгенә алыштырып, ашыкмыйча гына диспансердан чыкты. Июньнең бер көне кичкә ушып, озакламый мәңгелекнең үткән бер мизгеленә әверләргә тора. Рәхәт тә, яман суда. Автобус тукталышына илтә торган сукмак шиксез озын булсын иде. Шуның буенча атларга да, атларга. Кәеф шундыйрак бүген. Бу дөньяда һәрбер сызык, хәтта турысы да кайчандыр бер түгәрәкләнә һәм әйләнеп биҗра булып тоташа. Кеше йөргән сукмакларның юлларның бер очы икенчесе белән ялганмый калмый. Шулай булмаса, кеше юллар салмас иде. Таптап сукмаклар ясамас иде. Рәмис бу сүзләрне еш кабатлый. Якты сагыш, июнь җиле булып күңелне айкый. Андагы хис-тойгыларның нәзберек кирәкләрен чайкалдыра. Илзирә. Илзирә туктап борылды. Төшме бу, өнме? Рәмис? Кулында чәчәк бәйләме. Өр-яңа кәчтүмнән затлы галстук таккан. Исәнме, Илзирә? Илзирәнең тыны капты. Бу күренешне аңлау һәм тиз генә кабул итү мөмкин түгел иде. Гаҗәпләнү хисен юдырып, бүтән җаны тәне буенча шатлык дулкыны йөгереп узды. Исәнме? Син бер кая да китмәдеңмени? Бер кая да китмәдем. Бүген синең туган көнеңдә ничек мин чит тарафларда була алыйм, Илзирә? Илзирәнең күңеле тулды. Елыйсы да, көләсе дә, Рәмисне кычып үбәсе дә, хәтта томырылып йөгерәсе дә килде аның. Онытмаган, диде ул чак кына ишетерлек итеп. Рәмис чәчәк бәйләмен биреп, туган көнең белән котлыйм сине, диде. Хәзер әйдә, машинамны юл кырыенда гына калдырган идем. Туктарга ярамый дигән билге тора анда. Машинага киреп утыргач, Рәмис кичкенә тартмадан беләзек алып, кызның каушаудан калтыраган кулына кидереп куйды. Туган көнеңә бүләк. Алтын бит бу, диде Илзирә сокланып һәм читенсенеп. Алтында түгел хикмәт. Син ярата торган төстә ул, кояш төсендә. Туган көнең белән. Гел шушындай чибәр, якты күңелле бул. Сәламәтлек телим сиңа. Рәхмәт, Рәмис. Ул әйтергә микән, әйтмәскә микән дип уйлап торганнан соң, Мәликә килгән иде, диде. Шулаймы? Диде Рәмис басынкы тавыш белән. Әтисе чынлап та шул кеше булып чыктымы? Юк, ул түгел, диде Рәмис катгый итеп. Шул. Мин моны аңладым инде. Илзирәнең хисләрен аңлатырлык түгел. Аларны аңлау хәтта үзенең хәленнән дә килми. Балачак, яшьлек дусты Рәмис үз эшендә инде югары үрләрне яулаган кеше. Соңгы вакытта мин Рәмискә лаеклы түгел дигән имәнгеч уй-фикер дә үзәктә инде ныклы тамыр җәйгән иде. Рәмиснең фикере бөтенләй башка бүген. Илзирәнең киләчәктә нинди урында, кем булып эшләячәге дә бер нинди роль уйнамый аның өчен. Илзирә аңа бик кадерле һәм бик кирәк кеше. Аның моңарчы нинди романнары булган, кем белән гаилә корырга маташкан, Рәмисне булары да кызыксындырмый. Һәм бер нинди мәгънәгә ия түгел. Аңа хәзер һәм алга таба да нәкъ менә Илзирә кебек җылы, матур күңелле иптәш кирәк. 30-га җиткәндә бигрәк тә кирәк була башлый икән андый кеше. Хәзер туп-туры безгә кайтабыз, диде ул машинаны кабызгач. Илзирәнең йөрәге дәрт итеп куйды. Ничек инде? Менә шулай, анда әни мәш килеп өстәл әзерли. Туган көнеңне бездә үткәрәбез. Эй, Рәмис, юк, алай булмый, диде Илзирә пошаманга калып. Нәрсә алай булмый? Дип көлеп куйды Рәмис. Яхшы түгел. Әни әзерләнеп көтеп тора, син барырга теләмисең. Менә бу чынлап та яхшы түгел. Әни өйдә үзе генә. Мәҗит Нәҗипович малайын Уфага илтә китте.
Бүген бәйрәм, синең туган көнең. Минем өчен бүген икеләтә бәйрәм. Тагын әтине төштә күрдем. Икенче тапкыр. Күлгә кармак салып, тын гына утырдык. Мин зур балык тоттым. Ул елмаеп аркамнан сыйды. Машина җәйге Казан буйлап китте. Зөлфәт Хаким. Хирург. Повесть.